Jiyip pişirgen ekmeklerimiz özünün basılarda. Büyük zor rahmat. Kutlayım. Ubarkanın zirnavalarını bitirirler. Туганняк агрофирмасы жетекчиси Раил Жиханкиров жетекчилигиндеги делегация район башлыгы Альберт Хужинга быйыл жыйып алынган уңуштан пиширилген биринчи икмекни тапшырды. Район башлыгы агрофирма жетекчилигине һәм игенчилерге рәхмәтен җиткерде. Birinci ikmek, birinci karavay deyip öyle geytedrek şulay betinde Tuğanyak basıvında, özümüzün Müslim rayonunda ösken budaylardan, arışlardan pişirilgen mene şunday kumaşlarını alıp geldiler. Tuğanyak agrofirmasını tebrik etebizinde bir tükürlerine jiyip bitirüleri bilen yuvaltısız. Hem indi mene 15 mindən artıq tonna ikmek. Раил Найлулы ушулай ук агрофирма буенча башкарылган эшләр белән дә таныштырбызды. Алда торган бурычларга тукталды. Бүгінгі күндә инде без Müslim yağı zonasında урып җыю эшләрен тамамладык. Почти 6000 гектар җирдә зерновой культуралар алынды. Уртача уңыш 24 центнер ярым тәшкил итә 1 гектардан. Елына күрә инде быелгысы елның уңышы белән канәгать дип әйтергә кирәк инде. Бу көнне район башлыгы Намус агрофирмасы хезмәтчәннәре белән дә очрашты. Механизаторлар белән күрешеп, хәлләрен белеште, хезмәт шартлары белән танышты. Эшегездә уңышлар матур гына әйттереп, җыеп алып, гаиләләрегезгә кайтып, гаиләләрегез сезнең белән горурланырлык булсын, җитәрлек достойный зарплата бирәләр дип ышанам. Шуңа күрә барыгызга да зур рәхмәт. Намус агрофирмасында да урып җыю төгәлләнеп килә. Хуҗалык арпа суктыруны төгәлләп, 1863 гектар мәйданны биләгән язгы бодайны җыюга кереште. Басуда механикалаштырылган отряд эшли. Механизаторлар 3 тапкыр кайнар ризык белән туклана. Шул ук вакытта агрофирмада көзге чәчү эшенә дә керештеләр. Намуслылар бу компанияны да тиешле срокларда башкарып чыгарга йөз тотып хезмәт куялар. Фәридә Ганиткинова, Динар Нуретдинов, Müslim телевидениесе.